Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі. Хәерле кеш, исәнмесез? Сезне алдағы бір сағат дәвамында безнең белән бергә калырга чакырабыз. Атна информацион программасының чираттагы чыгарылышында агымдагы атна барышында булып үткән яңалыклар белән таныштырырбыз. Бүген 7 февраль көнне чыгарылышында менә нәрсәләр турында сөйлибез. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары дәвам итә. Төбәгебезнең бай тарихы музейларда тупланган. Алар Бөек Ватан сугышында катнашкан якташларыбызның истәлеген саклый. Саба спорт комплексында бокс буенча ярышлар булып узды. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары дәвам итә. Аның барышында чыгышлар тыңлана, авыл халкы үзен борчыган сорау мәсьәләләрне район җитәкчелегенә ирештереп, аларны чишү юлларын тәгаенлиләр. Чыгышларны Zoom платформасы аша тыңлау мөмкинлеге дә барлыкка китерелгән иде. Шәмәрдәндәге җыенда безнең хәбәрчеләр дә булды. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары дәвам итә. Үткән шәмбедә шундый җыеннарның берсе Шәмәрдән авыл мәдәният йортында булып узды. Үткән елга хисап тотып, оешма учреждение предприятие җитәкчеләренең тарафыннан әзерләнгән видео язмалар күрсәтелде. Ә иң элек җыелган халык алдында республика һәм районда 2024 елда башкарылган эшләр турында видео язма күрсәтелде. Җыеннарга халык яратып йөри дип уйлыйм, чөнки безнең залларыбыз гел тулып тора. Аларның елдан ел үзләренең сораулары туып тора. Без ул сорауларны чишергә тырышабыз. Менә теге елгы сорауларга да инде быел күп хайраңына эшләр эшләп куелды. Нинди генә проблемалар барлыкка килмәсен, нинди генә мәсьәләләр безгә барлыкка килмәсен, без барсын да чишергә тырышабыз. Халык белән бергәләп инде. Халык күп яши торган зур авылда проблемалар да булмый калмас. Һәрвакыт хөкүмәт булышып тора, безнең инде Раис республика булышып тора, ярдәмендә безнең район башлыгыбыз гел безгә ярдәм итеп тора. Шуңа күрә нинди генә мәсьәләләр безнең тумасын, без барсын да эшләрбез дип уйлап торам мин. Үзара салым безнең быелны инде 70% җыелды дип әйтик. Без быелны инде шулай ук юлларга, пешеход тротуарларны тотабыз. Шымардан 2да инде безнең бәләкәй генә футбол коралчыгын төзисебез килә. Мишәм башта инде без сәхнә куйдырырга, ахыр башта без тигелне шишмә ясый башлайбыз. Шул шишмәне ясауны дәвам итәбез дип торабыз. Шәмәрдән авылы елдан ел матурлана, чистара, ямьләнә бара. Башкарылган эшләр байтак, ә менә эшләнәсе эшләре дә шактый әле. Авыл халкы бүгенге тормыштан бик канәгать. Шәмәрдән бик канәгать, Шәмәрдән бик матурлана, район Саба бик үзгәрә, чиста, матур. Җитәкчеләр эшли тырыша, без бик канәгать. Халык мондый җыеннарга битараф түгел. Катнашучылар район җитәкчеләренә алдан ук сорауларын кагазга язып алып килгәннәр иде. Аларны укып карагач, җыен барышында инде бу мәсьәләләргә җавап бирелгәне аңлашылды. Шәмәрдәндә халык җыенында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов катнашты. Украинада баручы хәрби хәрәкәт зонасында безнең районнан ир-егетләребез белән бер хатын-кызда хезмәт итә. Ул медицина батальонында яралыларны дәвалый. Тормыш иптәшен дә шунда очрата. Бу көннәрдә алар чираттагы ялга кайтты һәм солдатка аш табы волонтерлары белән очраштылар. Ханымның позывное Гуля. Махсус хәрби операциядә 2 ел. Медицина хезмәткәре. Сугышка киткәнче ашыгыч ярдәм хезмәтендә фельдшер булып эшли. Хәзерге вакытта да медицина батальонында яралыларга ярдәм күрсәтә. Тормыш иптәше белән дә язмыш аны шушында очраштыра. Аның позывное Секрет. Ул тумышы белән Иванов өлкәсеннән. Бу кайтуларында хәрбиләр һәр даим тәмле ризыклары, көндәлек кирәк-яраклар белән тәэмин итеп ярдәм җибәреп торучы солдатка аш волонтерлары белән очраштылар. Хәрби операция зонасындагы барлык сугышчылардан рәхмәт сүзләре алып кайтканнар. Командованиенең рәхмәт хатын да тапшырдылар. С начала специальной военной операции очень много людей помогало нам, всему воинскому сообществу, которое находится на выполнении гражданского долга в защите нашей Родины на специальной военной операции. Так мы познакомились с проектом «Солдату» Сабинского района Республики Татарстан. И уже более 1 года вот эти милые женщины, которые очень храбрые, кто-то является мамой солдата, помогают нам. Также мужчины есть, которые находят время в своем занятом графике, помогают нам. Они готовят нам домашнюю лапшу, солености,
собирают медикаменты, которые иногда нам требуются, но их оперативность это превыше всего. То есть мы говорим, вот нам надо вот это. Через неделю эти лекарства есть, потому что иногда бывают заминки, а нам требуется это что-то срочно. Одежду для раненых, постель, вот все-все. Вот что мы не попросили, никогда мы не получили отказ. Хотим выразить от медицинского батальона, где ранее служили мы с супругом, от полка огромную признательность, благодарность за помощь. Дай Бог вам всем здоровья, долголетия, счастья. Мы можем отметить только тем, что вручить вам благодарственное письмо от командования и личного состава нашего батальона. Без вас нам никак. Спасибо вам, наш крепкий тыл. Шулай ук кунаклар районыбызның алыштыргысыз, курку белмәс хәрби зонага солдатларыбызга инде 50-гә якын гуманитар йөк илткән волонтер, 2 солдат әтисе Җәмил Янгучинга хәрби часть командиры юллаган махсус хәрби операциягә ярдәм өчен медален тапшырдылар. Так получилось, что он и баню нам привез, и вот всю гуманитарную помощь, которую вы своими женскими теплыми руками от души делали для наших раненых солдат, заболевших, для бойцов, которые находятся на передовой, вручал нам Джамилёвы. И его, ну, так скажем, его не совсем простую историю я рассказал своему командованию. Там, где приказом командира Янгучин награжден медалью за содействие специальной военной операции. Служим России. Спасибо. Гуля үзенең хезмәте дәвамында дәүләт бүләкләрен алуга да ирешкән. Яралыларны коткарган өчен, кыюлык өчен, командованиянең медицинадагы казанышлары өчен медальләре белән бүләкләнгән. Тормыш иптәшенең дә күкрәген медальләр бизи. Гуляның әтисе Илгиз абый исә кызы белән горурлануын яшермәде. Украинага китүен дә белми калдым ди ул. Гомумән кунаклар, волонтер ханымнар белән бик ачылып, җылылык белән сөйләштеләр. Рәхмәт сүзләрен физик һәм рухи ярдәм күрсәткән һәркемгә җиткерделәр. Олыларга да, балаларга да. Мы, наверное, служим не за награды, а для того, чтобы, как сказать, почему я пошла на специальную военную операцию. Я с детства знала, что я там буду. Как-то папа, мама, родители мои прививали вот ценность мира, вот, что на земле должен быть мир. Вот папа рассказывал про своего отца, который боролся с нацизмом в свое время, в годы Великой Отечественной войны. Ну, я очень много книжек читала. Хочу благодарность выразить своим учителям Шамарданской средней школы, потому что с 1 класса начиная до 11 класса вот нам рассказывали. И у нас, я считаю, что у нас было правильное воспитание, ценность мира, уважение к родителям и любовь к родине, самое главное. Ну, когда началась специальная военная операция, я с 22 года пыталась попасть туда. Никто не знал об этом. Я пыталась разными способами. Ну, включая, я неоднократно ходила в военкомат Советского района города Казани. Мне сказали, женщин не берем. Медиков тоже женщин не берем. Можете в Ростовскую область. Ну, я потом поехала в Луганск. Войти в состав частной военной компании. Ну, там встретила Александра, и они меня забрали в медицинский батальон. Выполняя свою миссию как медика, ну, делаешь свою работу, не думаешь, самое главное, чтобы помочь. Вот здесь, сейчас, в тот момент, когда это требуется. Мы ее с детства знаем. И ожоговый центр тогда работала. Где тяжело, где страшно, она там и работала. Она ведь мне не сказала даже. Ну, потом-то мы узнали, сказала, да. что Я уж поедет в через Москву Гусячак поработать на 2 узнала. месяца. Ну, и телефон, говорит, сломался. Я говорю, что-то не то. Я говорю, наверное, туда поехал. А когда она позвонила, им как-то это, начали говорить, мы там, кызым, когда ты все-таки вернешься, 2 месяца прошло. Пап, я же на Украине.
Я так и думал. Сказала, вместе бы поехали. Добрые пожелания просил передать. От Марата тоже. Алла берса қайтып жеткеш. Наши девочки на 10 лет помолодели от таких слов. Мы вообще окрыленные работаем. Да. То есть вот ваша работа для нас очень важна, нужна. Вот. Мы получали и письма от детей в школе. И вот честно, за 1,5 года моей службы я первый раз получила, чтобы все в файлик, аккуратно, все письма, все картинки. Вот они у меня, если честно, один такой экземпляр вот в файлике с картинками, все собрано. И с эмблемой нашего Сабинского района у меня в медпункте. Потому что у меня тоже ребята приходят военнослужащие, раненые на долечивание, заболевшие. Вот у меня стоит там, где уголок тактической медицины, там и эмблема Сабинского района и письма от наших детей. Спасибо за таких детей, которые вот уже поддерживают нас как патриоты. То есть тыл всегда, помните, что тыл всегда с вами. И со стороны мы, вот у меня есть друзья, тоже волонтеры в других районах, слышим, что у нас очень сильная команда. Наверное, это так. Вот, так что вот добрые сердца, вот эти как руки, они стараются передать тепло домашнего очага. И вот если это доходит, мы счастливы, правда? Да. Мы, и все это с молитвами о том, что чтобы вы были целы, невредимы и вернулись целыми и невредимыми с победой. Айрым рәхмәт сүзләрен якташыбыз район башлыгы Рәис Миннехановка һәм 2 район буенча хәрби комиссар Фәнис Закировка да яңгыратты. Мы первый раз видим, чтобы глава района, чтобы военком районов вот так почтили своим вниманием и вникали в проблемы военнослужащих, ребят, которые сегодня стоят на защите нашей Родины. Раис Нургалиевич к нам вот подошел к моему водителю санитарного автомобиля, спросил, что тебе надо. Не стесняйся, что надо. Всем, чем можем, мы поможем. Вот, наверное, стоит спасибо огромное сказать Раису Нургалиевичу, а также Фанису Фаритовичу, вот, что они поддерживают. Я думаю, и вам их поддержка тоже ощущается, потому что когда гуманитарные организации работают, если есть поддержка со стороны руководства, то, мне кажется, есть в этом то, что облегчает вашу работу. А вам вот рахмет сезге, бик зур рахмет. Шул ук көнне сугышчыларны район башлыгы Рәис Миннеханов үзе дә кабул итте. Бары бер теләк, тизрәк сугыш бетсен, илгә зур җиңүләр килсен. Якташларыбыз һәр солдат үз туган җиренә исән-сау кайтсын. Туган төбәгебезнең бай тарихы бар. Аны музейларда барлап туплап торалар. Бөек җиңүнең 80 еллыгын каршыларга әзерләнгән вакытта музей экспонатларын без тагын бер кат барлыйбыз. Җиңүне якынайткан ветераннарны онытмауны максат итеп куябыз. Килдебәк урта мәктәбендә эшләп килүче музей белән сезне дә таныштырып үтәбез. Мәктәп музейы ул мәктәпнең дәвамы. Чөнки укучылар музейда тарих, әдәбият, география һәм башка дәресләрдә ишеткәннәре турында фикер алышуны дәвам итәләр. Килдебәк урта мәктәбе музеенда Бөек Ватан сугышы тематикасына шактый бай материал тупланган. Музей эшчәнлеге өчен тарих һәм җәмгыять белеме фәннәре укытучысы Ләйсән Абдуллина җаваплы. Укучыларны да эзләнү эшчәнлегенә экспонатлар туплауга җәлеп итә ул. Килдебәк урта мәктәбендә музей эшчәнлеге 2014 елның январь аенда башланып китте. Без аңа инде минем кече ватаным дип исем куштык.
Бу музей эшчәнлеген башлаганда, әлбәттә, инде экспонатлар бик әз иде. Хәзер инде безнең 170-тән артык экспонат саклана. Музейда авыл тормышы, кешеләрнең тормыш көнкүреше, Бөек Ватан сугышы тематикасы, Әфган сугышчылары, аннан соң инде мәктәп тормышы, колхоз тарихы турында мәгълүматлар тупладык. Бүйек җиңүнең 80 еллыгы диюгә авыл халкы укучылар, иң элек авылдашлары, дан орденнарының тулы кавалеры Тимергалиев Кырбангали Тимергали улын искә ала. Иң кызу сугышлар барган урыннарда күрсәткән батырлыклары өчен әлеге орденга ия була ул. Батырлыклары легендага әйләнгән партизан Икрам Фәйзуллин исә Туктар авылында туып үсә. Безнең музейда дан орденнарының тулы кавалеры Тимергалиев Кырбангали Тимергали улына багышланган стенд эшләп килә. Һәм инде ул безнең авылыбызда туып үскән. Аннан соң инде сугыш башлангач 41-нче елда сугышка алына. Сугыштан инде ул зур җиңү белән кайта. Кырбангали Тимергалиев үзенең соңгы елларын ул Әлмәт шәһәрендә үткәрә. Аның инде Әлмәттә бүгенге көндә оныкчыклары исән, һәм шулай ук инде аның кызы исән. Күрше Туктар авылыннан Икрам Фәйзуллинның дагы батырлыгы искә алына, чөнки тарих бит инде ул шундый фән, үткәнне барлау, әлбәттә инде үткәнне барлаган вакытта менә шушы Бөек Ватан сугышы геройлары, партизаннар, Әфган сугышчылары, аннан соң инде безнең бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы авылдашларыбыз турында җентекле мәгълүмат бирелә. 2025 ел безнең ватанны саклаучылар елы. Шул уңайдан без инде үзебезнең бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашкан авылдашларыбызны барлау йөзеннән стенд эшләп куйдык. Һәм шулай ук инде Әфганчылар Әфганчылар турында мәгълүмат дигән бар. Алар урын алган, чөнки безнең авылыбыздан Әфган сугышында 3 авылдашларыбыз катнашкан. Хуҗи Әхмәтов Илнур, Фәләхиев Илфат һәм Газизов Илшат абыйлар. Алар турында шулай ук безнең мәгълүмат тупланган, укучыларга җиткерелә. Чөнки инде аларның батырлыгы бик әһәмиятле. 10 ел буена барган сугышта алар инде аяусыз шушы үзебезнең илебез өчен үзләренең гомерләрен кызганмаганнар. Кайбер саннарга күз салсак, Килдебәк авылыннан Бөек Ватан сугышына 375 кеше китә, 161 һәлак була, 101 кеше хәбәрсез югала. Азлар гына туган якларына кайту бәхтенә ирешә. Бүгенге көндә исән-сау сугыш ветераннары инде калмаган. Алар истәлегенә Килдебәк авыл җирлегенә кергән Туктар, Мәртән, Килдебәк авылларында обелисклар эшләнелгән. Бөек җиңүнең 80 еллыгын кашлап, музейдагы экспонатлар да яңартылачак, төрле тематик кичәләр үткәреләчәк. Музейда тыл ветераннарын барлап та махсус альбом эшләнелгән. Килдебәктә 185, Туктарда 42, Мәртән авылында 30 тыл ветераны исәпләнгән. Алар да инде бик аз калганнар. Музейда шулай ук әфганчыларга һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышланган стендлар да бар. Бөек җиңүнең 80 еллыгын кашларга җыенган вакытта тыныч, имин тормышның никадәр кадерле булуын тагын да ныграк аңлыйсың. Бишенче февраль көнне Питрәш районында ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика күләм конкурсының зона туры узды. Анда райондашларыбыз да уңышлы чыгыш ясап, һәр кайсы үз номинациясында җиңүгә ирештеләр. Шара Ленина Кукушкина мәдәният йортында узды. Тантаналы ачылышта Татарстан Республикасы иҗтимагый палатасы рәисе, Татарстан хатын-кызлары Республика иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Зилә Вәлиева, Питрәш муниципаль районы башлыгы Рәис Сөләйманов барлык катнашучыларны сәламләделәр, һәркемгә уңышлар теләделәр. Бәйгедә республикабызның Саба, Кукмара, Әтнә, Теләче, Биектау, Арча, Балык бистәсе, Югары Слан, Питрәш районнарыннан килгән конкурсантлар көч сынашты. Районыбыздан Сабалылар 4 номинациядә якладылар. Ел үрнәге номинациясендә көмеш волонтер исемен йөртүче Илмира Касымова, Минем язмышым, минем һөнәрем номинациясендә Игенче җәмгыяте сыер саучысы Рушания Сабирҗанова, Мәдәният һәм рухият номинациясендә Шәмәрдән мәдәният йорты директоры Гөлназ Әхмәтшина. Өченче буын героинясы номинациясендә Шәмәрдән авылында гомер итүче 101 яшьлек хезмәт ветераны Нурия Пашайдуллина бәйгедә онлайн катнашты. Бәйге тотучылар һәр кайсы сәхнәдә зур әзерлек белән чыгыш ясады. Аларга ярдәм итүче төркемнәр дә бик көчле иде.
бьет пулемет неутомим. И значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный. Несешь бессилен он. Сомнения прочь уходит нож отдельный. Десятый на десантный батальон. Десятый на десантный батальон. Мен bu hünerimni sayvalma hiç kine de ökünmeyim. 26 yıl boyu işimni yaratıp başkaram, kuanıp baram. Soğumşa hizmeti elekige kebegu. Kadirli, çünkü nak bile bizning tırışlık bile. Süt içiştirinin birinci kitapları başlana. Mol oğuş alığımның negizi hizmetimden tem tabuda. Zor dayanışım hizmetteşlerim. Allah bilen birden olup işlegende, hocaligimiz igenişi de zor oğuşlarına erişe. Матур dünya, sihri dünya, yollarımızlar, tuğanlar, gökte kıyaş, jirde şeşer. Matur bit, matur dünyalar, dünya matur, siz bulğanlar. Dünya matur, biz bulğanlar. Dünya matur, sizden bilen. Dünya matur, bizden bilen. Әнә шулай катнашучылар үзләре, хезмәтләре, тормышлары, тормышка карашлары турында тәэсирле күренешләр тәкъдим итте. Чыгышлар жюри тарафыннан югары бәяләнеп, конкурсантларыбызның 4-се дә үз номинацияләренең җиңүчеләре дип игълан ителде. Аларга дипломнар, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мессенджерларда сентябрьдән пенсияларны цифрлы сумнарда түли башлаячаклар. Янәсе моннан баш тарту өчен гариза язарга һәм аны социаль фондка китергә кирәк дигән мәгълүмат таралды. Чынлыкта исә бернинди дә цифрлы сумнарда мәҗбүри күчерү планлаштырылмый. Социаль фондларда бер кайда мөрәҗәгать итәргә һәм гариза язарга кирәкми дип аңлаталар. Цифрлы сумнар әле бары тик сынау этабында гына. Сентябрьдән проект киңәйтеләчәк, әмма эксперимент форматында. Россия банкы цифрлы сумнарны масса күләм кертү 2025 елның 2нче яртысыннан да иртәрәк булмаячак дип белдерә. Пенсияны почтага акчалата, картага яисә цифрлы сум счетына алыргамы юкмы икәнен һәркем үзе хәл итәчәк. Бойлар сабасында яшәүче Вафый Ибатуллин олы юбилеен каршы алды. Безнең иҗат төркеме аларның өйләрендә булып, юбилярны котлап кайтты. Бойлар сабасында гомер кичерүче Вафияга Ибатуллинга да 90 яшь тулды. Ылы юбилей көнендә аны тәбрикләргә социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова, Соба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хәсәнов, район ветераннар оешмасы әгъзасы Мәгъсум Галиуллин, Собагаз оешмасы җитәкчесе Ирек Мөхәддиновлар килде. Вафияга җитәкчеләр килүенә бик шат. Мондый хөрмәтне 90 яшькә җиткәч күрүе күңелле шул. Ул бит гомер буе халык белән аралашып, тыгыз элемтәдә яшәгән кеше. Юлбат авылында туып үскән егет хезмәт юлын Соба икмәк комбинатында шофер булып башлап җибәрә. Ә соңрак ул Собагаз идарәсендә хезмәт итә. Кайда гына эшләсә дә, үзенең уңганлыгы, булганлыгы белән аерылып тора ул. Хәзерге вакыттагы шикелле газ печләре түгел, инде газ плитәләренә балны газ ташу булган бит. Инде Соба районы халкын, авыл халкы, авыл җирлекләре халкын газ белән тәэмин иткәннәр Вафия булыр. Әйе, эшләре бик җаваплы, авыр булуга да карамастан юбилярыбыз юл йөрүдән туктамый. Лаеклы ялга чыккач та эшли әле ул газ оешмасында. Вафияга бик аралашучан, кешеләрне яратучы, табигатьне үз итүче гаҗәеп кеше булып яшәде. Без аны районда үткәрелгән төрле спорт ярышларында еш очрата идек. Ул бик шәп йөгерә, кышын чаңгыда йөри, сабан туйларда төрледән-төрле спорт ярышларында катнашып бүләкләр ота. Буларны бит бары тик кеше күңелле кешеләр генә булдыралар. Вафия инде ул элегелектән мин белгәннән бирле шушы җирлектә яшәгәндә мин үзем эшләгән чорларда инде нәрсә дип әйтсәң дә гел мактап кына телгә аласы килә, чөнки ул
Кайда барса да, шаң ярышы булса да, йөгерүдә булса да, урман ягына барсаң да ялгыш кына анда юлда дагын ул себеркеләрен күтәреп, велосипедына атланып, юлда һәрвакыт ул хәрәкәттә була торган иде. Ул хәзер генә инде менә шушы олыгайып килә инде, өйдә генә утыра, бик җәй көннәрендә капка төбендән узганда дагын ул адымнан ук белә ул Расих синменем дип, дөрестән дәген тавыштан да таный. Әйе, Вафый ага вакытын әрәм-шәрәм итә торганнардан түгел. Әз генә вакыты булса, ул урманга чыгып китә. Мунчага миллек, урам себеркесе әзерлей. Ул бәйләгән миллекләр, себеркеләр белән бик күпләр файдаланды, шифа тапты. Вафый ага лаеклы ялга чыккач та кул кушырып утырмый. Җанына дәваны эштән таба ул, каравылда тора. Ни кызганыч, гомер юлында борчулар да, мәшәкатьләр да югалтулар да була шул. Узган ел 60 елдан артык бергә яшәгән карчыгы Жүвайрәсе вафат була аның. Бик матур, тыныч, бер-берсен хөрмәт итеп яшиләр алар. 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүген аның 7 оныгы, 8 оныкчыгы бабаем дип üzелеп тора. Вафый ага бик гаҗәеп кеше. Элеккегеләрне сөйләп эшне катыра. Юморга бик бай. Картаймыш көнендә генә бераз авырлыклар күрде шул. Берничә ел элек аның күзе сукрая. Әмма тормыш ямен югалтмый ул. Радио тыңлый, телевизордан хәбәрләрне ишетә, урамга чыгып йөри, әлбәттә балаларның ярдәме белән, кешеләр белән аралаша. Яшьлегендә ни күрсә, картлыгында шул булыр диләрме әле? Вафый аганың картлыгы балалары кулында. Бик тә тәрбияләп, хөрмәтләп яшиләр аны. Казандагы кызы Мәдәниясе гелдә шалтыратып хәлен белешә. Әлфиясе көн сайын әтисе янында диярлек. Йорт җирне чистарту, тәмле ризыклар пешерү аның өстендә. Айдар да көндә хәлен белешми калмый. Хәйдәр исә әтисен күз угыннан ычкындырмый. Бу бәхетле картлык түгелмени? Балалар үзләре дә әтиләре турында гел яхшылыкны гына әйтә. Әле әти хәзергә Камил акылында, Аллага шөкер. Безне туплап тора инде. Айдар улым качан килә микән, бүген кирип чыга микән эшкә барышлый дип, апайны Казаннан көн сайын шалтыратып хәлен белеп тора инде. Мин инде көн сайын килеп торам, энекәш янында. Менә шулай яшәп торабыз. Безнең чорда бит хәзерге генә шикелле түгел. Без әти эштән кайтканда куркып тора торган идек. Әти эштән кайта дип. Элек бит инде дөрестән бөтен кеше шулай дип әйтә. Әти эштән кайтканда әзрәк шүрләбрәк торадыр инде. Бу эшне эшләмәдегез, безгә ачуланмаслар микән дип. Әтигә бүгенге көндә сәламәтлек инде. Камил акылда булып, әле хәзергә безне сөендереп яшәп торсын әле. Алдагы гомер елларында да сәламәтлек белән, балалар, туганнар янәшәсендә бәхетле яшәгез, Вафый ага. Саба спорт комплексында бокс буенча Саба муниципаль районы беренчелегенә ярышлар булып узды. Тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Ярышларның ачу тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов катнашты һәм район башлыгы исеменнән спортчыларга зур уңышлар һәм җиңүләр теләде. Бәйгедә 2009-2012 елгы кызлар, 2006-2016 елгы егетләр катнашты. Алар Саба, Балтач, Арча һәм Түбән Кама шәһәрләреннән килгәннәр иде. Монда инде балалар арасында 13-14-15 еллар арасында 10 һәм 11 ел арасында була. Шулай кызлар даган менә соңгы вакытта безнең кызлар да бик каты бокска йөри башлады. И менә алардан мотор бойлар көтәрде дип көтеп каласы килә инде. Барсында бушлар самый главный без травм, без происшествий булсын. Бокс бит шундый вид спорта, ул ялгыш бер ударны пропустить егылырга можно. Шуңа күрә всем удачи, самый главный мотор найдып үтсен. Ярышның төп максаты һәм бурычы Сабада боксны популярлаштыру һәм үстерү, иң көчле спортчыларны ачыклау, балалар һәм яшүсмерләрнең сәламәтлеген ныгыту, спортчыларның осталыгын арттыру. Спортчыларның үзара көч сынашуы киеренке рухта барды. Һәр кайсы үзенең көчле икәнен күрсәтте. Мин бокска 1 ел йөрим, первенство Татарстанда 3нче урын алып кайттым. Бокска 3 ел йөрим. Казанга бардым, чемпионат Татарстанга 2нче урын алдым. Тагын 2020 елда Елабугда 1нче урын алдым. Җиңүчеләргә грамоталар, медальләр тапшырылды. Без аларны котлыйбыз һәм алга таба да уңышлар теләп калабыз.
Бүген Татарстан Республикасы гербы көне билгеләп үтелде. Ул Татарстан Республикасы Югары Советы карары белән 1992 елның 7 февралендә расланган. Татарстан гербы игелек, гаделлек, гражданнарның иминлеге, халыклар арасындагы дуслык, тынычлык һәм алгарыш кебек әхлакый кыйммәтләрне раслый. Атна информацион тапшыруында бүген сезгә җиткерәсе хәбәрләребез менә шулар иде. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Безнең белән калыгыз.